Xayrli kun, qadrli tomoshachilarimiz. Bugun shinba, demak, efirda yulduzlik mezgillari topshirig'i. Ko'kmara shahari butun dunyoga o'zining legendar sovut sobalari ham kiyez itiklari bilan tanish. Amina 2 kun davomida Soзвездие yulduzlik festivali o'tganda onlayn translyatsiya yordami bilan butun dunyo xalqi Ko'kmaraning ijodiy yoqdan salatli bo'lganini da bildi. Do'stlar, bizning studiyamiz haliga Ko'kmara shaharida mana bunday eskitkish motor madaniyat saroyida o'rnashdi. Ham men sizni oldagi yulduzchilar bilan tanishtirishga oshig'am. Birinchi bo'lib, qadrli do'stlar, sizning hurmatga Ariel Büyü turkumin taqdim etamiz. Ariel Büyü turkumi Orsha shaharida o'rnashdi. Tik mana aning turida yaxshiroq aytib, ularning yetakchilari Tataristonning ot qozongan madaniyat xizmatkari Elza Iltizor qizi Kamalova сөйлеші. Yılını Kultur İnstitutunu tamamlap Arşağa qayttım. Sanat mektebine işe kirdim. Ballarını jeydim. Şuna motor büyüler öğrene başladık ballar bilen. Soзвездиенің birinci yılından qatnaşa başladık. Yıl sayın 2 türküm alып keldim. Motor büyüler öğrendik. Motor postanovkalar bilen. Allah'a şükür suyungan günlerde, suyungan yıllarında buldu. Жылап qaytқан günlerde buldu indi, конечно. Но o bizga o'zi bir sel bo'ldi. Yangadan qaytib, motor büyüler öğrenip ikinci yıla kelirga.
Елмайып күлә, сықыланып қараған һәр бір күзгә. Куе бедре шашын назлы сыйпап, бар дөньяны үзенә җәлеп итә. Эх, күрәл кызның бер дигәнен, ала кара бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәл кызның бер дигәнен, ала кара бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Әнә ул килә, күңел сөенә, сөеп багар диеп өмет итә. Белсәң иде шибәр шул карашың, күпләрнең йөрәгенә сир итә. Эх, күрәл кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәл кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Килә, атлап өлгерә, без җырлаганда матур көйгә. Нечкә нәзек билен шак уйнатып, егетләр күңелен җилкендерә. Эх, күрәл кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәл кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Созвездие фестивале безнең өчен бик зур бәйрәм, бик эмоциональ, бик шиксез бик матур фестиваль. Без аны бик яратып киләбез. Ел буе көтеп алынган безнең фестивалебез, конкурсыбыз. Безнең өчен язда созвездие белән бергә башлана. Безнең чыгышыбызны тамашачылар яратып көтеп алганнар дип беләбез.
Татарстаныбызның Соба районы да үзенең төрле сәләтләре, төрле яклы сәләтләре белән бөтен дөньяга данын таратты. Җырга сәләтле булган Тамчы вокаль ансамбле Шымардан бистәсендә оешты. Аларның алмашсыз җитәкчеләре Лилия Альберт кызы Харрасова. Мин үзем Кукмарадан. Укуларны тәмамлагач 2006 елда мин Шәмәрдән, Соба районы Шәмәрдән бистәсенә эшкә килдем. Анда мин музыка мәктәбендә вокаль ансамблен оештырып җибәрдем. Тамчы исеме дип куштык. Балаларга бик ошады. Шуннан бирле без шушы коллективны, шушы Тамчы исеме белән бик күп еллар конкурсларга йөрибез. Һәм күреп алдык та 2008 елда бик каты әзерләнеп без созвездиягә да барырга булдык. Шушы 2008 елдан әкренләп кенә кирип китә башладык без шушы созвездие йолдызлык фестиваленә. Әйе, авыр булды башта. Узмаган вакытларда булды, җылаулар да булды. Дулкынландык, сәхнә артында да җылап алдык. Аннан әкренләп
Үзебездә үсә башладык, үрнәк ала башладык бүтән балалардан, бүтән коллективлардан. Әкренләп зональ турларда без лаеклы урыннар ала башладык. Һәм бүгенге көнгә кадәр без шушы яраткан созвездиебез белән. Ансамбль белән эшләү бик авыр. Һәрбер бала белән индивидуаль эшләргә кирәк. Репертуарга килгәндә, аны да бик индивидуаль карарга кирәк балаларның характерларына карап. Тик торганда менә миңа ошады дип кенә репертуар алып булмый. Балаларны иң башта балаларны үзләрен, үз характерларын белергә кирәк. Шуннан соңына матур итеп репертуар туплап, әйбәтләп бергәләшеп без бик зур эшлибез. Ярты еллап, бер еллап эшлибез. Шуннан соңына без матур итеп чыгышлар ясыйбыз. Gelip
ансамбльнең составы төрле. Смешанный категорияга да керәбез, кечкенәләр белән дә эшлибез. 10 яшьтән алып 16 яшькә кадәр. Шуңа күрә аларның тембрлары да төрле. Безнең җырлар да шушы балаларга тиң булырга тиеш. Балаларның тавышларына тиң булырга тиеш. Яшьләренә туры килергә тиеш. Концертларга килгәндә безнең балалар бик күп концертларда чакырылалар. Һәм без кайтып кергәнебез юк, мактанып әйтмим, гел конкурста да конкурста. Менә шушы арада гына нихәтле беренче урыннар алып кайттык без. Созвездиедан соң да әле планнарыбызда бик күп конкурслар тора. Кукмара ягы җыр ягы дип әйтсәк, без ялгышмабыз. Узган тапшыруларда без Выше радуги, Улыбка вокаль ансамбльләре турында сөйләдек. Бу тапшыруда без йолдызлыкта үзен солист буларак күрсәткән Кукмара кызы Эльзира Зарипова белән якынрак танышырбыз. В час, когда мой дом окружен дождем, и как прежде лгут грезы, вижу я во сне, как опять по мне небо льет слезы, и будет тих вечер, но влетит в окно ветер, и тогда в полночной тишине войдешь ты ко мне. Ты придешь спасти меня, и твои шаги услышу я. Ты придешь спасти меня, ангел завтрашнего дня, ангел завтрашнего дня. И когда рассвет, самый яркий цвет, разрисует шелк неба, я уйду с тобой за своей судьбой, веря ей слепо. Дай мне твою руку, и подарим друг другу пламя сердца и огонь души, ночь, день и всю жизнь. Ты придешь спасти меня, и твои шаги услышу я. Ты придешь спасти меня, ангел завтрашнего дня, ангел завтрашнего дня. Әлеге фестивальда мин 10 елга якын катнашам. Иң беренче безне минем беренче укытучым Лилия Ильдусовна ансамбль белән созвездиега алып барды. Шуннан мин созвездиега гашыйк булдым. Һәм ел сайын без ансамбль белән созвездиега йөридек. Әлеге фестивальга солистка буларак мин 5 ел элек килдем. Һәм инде елдан ел туктамыйча бу фестивальда катнашам.
Минем репертуарымда күбесенчә рус җырлары. Тик фестивальгә әзерләнгәндә татар җырлары да бик кирәк һәм шуның өчен минем репертуарымда татар җырлары да бик күп һәм мин аларны бик яратып башкарам. Әлеге фестиваль минем өчен бик зур этәргеч булды. Бүгенге көндә мин Аухадеев исемендәге музыкаль күллиятендә белем алам һәм инде алдагы тормышымны дагы музыка белән бәйлисем килә иде. Минем гаиләм тулысынча музыкаль. Әтием композитор, әнием җырчы һәм шуның өчен мин дә инде бүдән юл сайлый алмыйча җырчы буларга булдым. Бу фестивальне булдырган кешеләргә бездән катнашучылардан бик зур рәхмәт һәм мәңге яшәсен безнең фестивалебез. Кукмара районнарынан чыккан йолдызларыбызга без рәхмәт сүзләрен әйтеп, сәяхәтебезне дәвам итәбез. Дуслар, безнең белән булыгыз. Очрашканга кадәр.